Ушулай жырмың белән җәйне дә башлап җибәрәбез дуслар. Җәйнең җәйлешә, җырлары да ямьлешә. Эх, ни дисәң дә җәй көне. Ах, рәхәт. Шундый матур нотада июнь ае хит-парадын башлап җибәргәлем. Алар унау, унысы да лайыклы. Иң яхшысы ай дәвамында ачыклана. Җәй, моң, мәйдан лайыклы хит. Барлык Instagram битләре онлайн режимда. Лайклар басылырга әзерләнә. Без эшкә керешәбез. Киттек. Безнең Татарстаныбызга багышланган клип. Лайыклы хитта әле ул тулы республикабызга багышланган җыр катнашты микән? Булмаса, хәзер бар. Рузилә Сафина үзенең Ак кагаз клибында ак җеп булып әлеге тема үтүен яза. Тарихка кайтып уйлану өчен вакыт бар. Лайкларны кызганмыйбыз дуслар. Карыйбыз. Рузилә Сафина Ак кагаз. Тәрәздә зәңгәртен, өстәлдә ак кагаз, каләмем яз төсле карада. Мин сиңа омтылам, мин сиңа ашкынам, мин сине üzülüp yaratам. Min сиңа омтылам, мин сиңа ашкынам, мин сине üzülüp yaratам. Тәрәздә алсутам, өстәлдә ак кагаз, каләмем җәй төсле карада. Мин сине чакырам, мин сиңа ялварам, мин сине üzülüp яратам. Тәрәздә якты төн, өстәлдә ак кагаз, каләмем көз төсле карада. Мин сине юксынам, мин сине сагынам, мин сине üzülüp yaratам. Тәрәздә сүрәне киш, өстәлдә ак кагаз, каләмем кыш төсле карада. Мин сине яңа яз китерәрлек итеп, тагы да üzülüp yaratам. Мин сине яңа яз китерәрлек итеп, тагы да üzülüp yaratам. Мин сине яңа яз китерәрлек итеп, тагы да üzülüp yaratam.
Зур сәхнәләрдә дуслары белән концерт куюларны бик сагынган Руслан Зөлкарнаев. Һәр бер чыгышын бар көчен биреп уздырырга яраткан Руслан Зөлкарнаев өчен концертсыз вакытлар кыен узадыр әлбәттә. Башкортстанның атказанган артисты зур сәхнә сорый. Бездә бар аны сәхнә Руслан. Руслан Зөлкарнаев, гомерем. Үзім салғаны сукымағы бойлап, мәнәмі ғымыр үрләрінә, дәртлі хислер матур ойлар, яратулы йөрәгімді, артқа бармай алға китмей, яшәвімді бүгінгіде, туып тұра, артып тұра, матур ойлары көңелімді. Артқа қарап, өкенерлік, көңелімді, Yoga başı, tügeli başı, tügeli sonu, ömrümün şun dışarı. Ашықмайша алға атлайым, хәтерләтіп мен юлышыны, өз бәхетім өзі қолымда, көңелімнің тоямы шуны, шатлықты ғымыр итеу, яшәвімні асылышыны, илағымның бүләге дип, қабыл етем язмышымны. Артқа қарап, өкенерлік, көңелімнің Yoga başı, tügeli başı, tügeli sonu, ömrümün şun dışarı. Ümit bilen yaşaganda, matur bula ul xıyalada, Yakşı deyip yinem barda, şat uylarda atlıyım alga, Abir bulsa kişin işede, buluttan sımıkı yaşığa, Süyüp ağamı dünyasına, ümitlenem dik yakşığa. Artka korap, ökenerilik, Көңелімнің Yoga başı, tügeli başı, tügeli sonu, ömrümün şun dışarı. Artka qarab, ökenerilik, көңелімнің Yoga başı, tügeli başı, tügeli sonu, ömrümün şun dışarı. Bu biyuni iң мөхиме тынычланып бирергә кирәк ди Әлфия. Ул белеп бии булса кирәк. Ничек тез басып китте бит, Кара әле. Җырыңны да белеп җырлыйсың, Әлфия. Әлфия Шарипова, бер алманы 5кә бүләйек. Лайыклылар арасында. Arkalar
Keyifni гади генә bir foto сурәт тә күтәреп җибәрә ала. Ышанмыйсызмы? Лилия Вахитова хәзер сезне ышандырыр. Менә карагыз әле. Менә сиңа мә. Кайчан бу мөгезләрне үстергә өлгердегез әле, Лилия ханым? Лилифисента дип әйтим әле. Монда башка сүз табып та булмыйм. Бездә сезгә зур лайк. Сүз уңайыннан сөйләрне яндырма җырының сүзләр авторы Олия Султан Италиядә яши икән. Менә шундый Татарстан Италия дуслыгы. Карыйбыз. Күңелемнең түрендә син дип җырлыйм бүгендә сөйләрем сиңа бетмәслек. Мәхәббәтең сөеп салып, йөрәгемдә мәңге калып, яшигәле без үкенмәслек. Мәхәббәтең сөеп салып, йөрәгемдә мәңге калып, яшигәле без үкенмәслек. Sanağan ulu yıldızlar zəngər gök kimiligində nur qıyalar bizni yaratıb. Sevgilərini sin yandırma, canımı yalnız qaldırma, yıldızımday turşun uğratıp. Sevgilərini sin yandırma, canımı yalnız qaldırma, yıldızımday turşun uğratıp. Sevgilərini sin yandırma, canımı yalnız qaldırma, yıldızımday turşun uğratıp. Sevgilərini sin yandırma, canımı yalnız qaldırma, yıldızımday turşun uğratıp. Qabatlana dağın yazlar Büyülənə yazın nazlar Duygularım taşıp doluşkan. Sin bitmeyim, sin bəxtüm, sin bitgünüm, sin bitdünüm, Nidən alamı sinin soluşdan. Sin bitmeyim, sin bəxtüm, sin bitgünüm, sin bitdünüm, Nidən alam sinin soluşdan. Məxəbətin sıyıb salıb, yüreğimdə məngə qalıb, yaşı gəlir biz ükenməslik. Məxəbətin sıyıb salıb, yüreğimdə məngə qalıb, yaşı gəlir biz ükenməslik. Məxəbətin sıyıb salıb, yüreğimdə məngə qalıb, yaşı gəlir biz ükenməslik. Yaşı gəlir biz ükenməslik. Кызлар белән кәеф күтәренке, алар белән яшәүе рәхәт. Моның шулай булуын Айнур Галләмов күптән аңлап алган булса кирәк. Әнә. Әйе, Айнур, моннан соң да диңгез турында да уйлап алу комышауламас. Лайыклы хитта Айнур тәүге тапкыр катнаша. Җиңүләр теләгән аңа җаваплы чыгыш. Айнур Галләмов, сине юксынам. Миннән лайк. Günlerimde seni uylab uzam, Sağırşılarını nişik juyarga, Yolga
Kızılıktan yerek şaşar indi. Bilmem canlı koya kuyarga. Ezgeleyen parasız akışlarday Hamar sinigine yuksınam. Yazmış jillerine taşvasan da Sin yanındağına bisman. Ezgeleyen parasız akışlarday Hamar sinigine yuksınam. Yazmış jillerine taşvasan da Sin yanındağına bisman. Taşlap gittin yalğız ittin meni. İni bäxetligine şağımda Yürek yarasından kanım dama. Gönlerimnin yaktı dağında. Ezgeleyen parasız akışlarday Hamar sinigine yuksınam. Yazmış jillerine taşvasan da Sin yanındağına bisman. Ümmetimin özümim kötem haman. Sin kilirsin kebek toyava. Elle ümit aldı gözlerimine. Yaşlar koyava. Ezgeleyen parasız alkışlarday Hamar sinigine yuksınam. Yazmış jillerine taşvasan da Sin yanındağına bisman. Ezgeleyen parasız alkışlarday Hamar sinigine yuksınam. Yazmış jillerine taşvasan da Sin yanındağına bisman. Мындай вакытта ни эшлисең? Барган булган концертларыңны искә аласың да утырасың. Әнә Чулпан Әхмәтҗанова былтыр Филипп Киркоров концертында булып кайткан. Астагфирулла. Юкка гына берәүне дә король дип әйтмиләрдер дип язып куйган ул. Сак кына бул. Бу сүзләреңне натуральный блондин ишетә күрмәсен. Әнә бит ике король бер казанга сыйша алмый. Ярый, озын сүзнең кыскасы талантлы җырчыбыз Чулпан Әхмәтҗанова клибы һәм җыры өчен тавыш бирергә ашыгабыз. Яшә Казан! Dilede anım dingiz kebek, Kıyaşı da anım jılırak. Aşıklardan da bäxetlirak, Күңелләрдә анда җырлыrak. Син бит яшьлек каласы, Син безнең күз карасы.
Yaktırdılar balkı karşıda Türlü yoktan bizge konak gelir Tuğanlar hem dostlar barsıda Seni tuğaylar kolası Seni toktaşlar kolası Yaşa Kozan yaşa Seni bideli Onuklarga asırlarga kolası Asırlarga kolası Yaşları bilen biznikinde Qarşı ala Qozan irtesi Bizge dostlar şuşu yaş qalada Birge ömür itesi Seni seydaşlar qalası Seni jaliller qalası Yaşa Qozan yaşa Seni bideli Onuklarga asırlarga qalası Asırlarga qalası Yaşa Qozan yaşa Seni bideli Onuklarga asırlarga qalası Asırlarga qalası Asırlarga qalası Әкіріңгіне қызыну шыру келе. Ай-ай. Әліге Илюся Хужины сымаңғына қызына башлайбыз. Оннары, қарағыз әлі көл бойында неші қызынырға болған жыршы қыз. Мен де сенден өрнек алырмын ақырысы Илюся, ләкин біраз сыңырақ. Іш бар іш. Лайықлыны лайклар білән ізлейбіз. Илюся Хужина, сихри мұңнарың. Жырларыңа яшәү матурлыга Güzelliği ингән дөньяның Әнкәйләрнең аппак чәчләренә Жылы нурлар сипте Безнең күңелләргә уралганнар сихри моңнары Җанга якын туган якларга янкеләр искән җирләргә гүзәллеге иңгән дөньяның Сандугач китмәсен туган илдә Biz yaşagan yoqdi
Жырлый студиябызга Алия Карачурина килеп керде. Сәлам Алия. Сәлам, Илгәрәй. Ничек хәлләр? Әйбәт, Аллага шөкер. Менә безгә тагын син белән очрашырга насыйп итте шулай. Әйе, әйбәт, Аллага шөкер. Инде тәртибен беләсең, сораулар биреп алабыз. Давай. Әзерме? Әйе. Концертлар үтте, хатирәләр инде артта калды дип, үз концертыңны искә алгансың син Instagram битеңдә. Менә үз изоляция ничегрәк уза һәм гомумән яңа сезонга әзерлекләр башландымы? Концерт турында шулай дип әйтәсем килә, мин аның ничек узганын сизми калдым. Мин шундый шок хәлдә калдым анда. Теге үземнең концертым дип. Шок тукталды да куйды бөтен әйбер. Әйе, уйламадым да, аңламадым да. Һәм 1 ай, 2 ай үткәч кенә мин уйладым әйтеп. Ушыма килдем әйтеп, минем сольный концертым булды бит. Шулай уйлап куйдым. Шул берничә вакыт узгач кына. Шуннан да ул концертны оештыручылар һәм инде бигрәк тә шушы җаваплылык бик кертәсең син. Бөтен әйбер туктап калгач, шуннан да бик авыр. Ләкин изоляция әйтеп беткән идең, изоляциядә инде 2-3 ай өйдә утырдым. Инде концертларга әзерләнә башладык, яңа җырлар иҗат итәбез, туплыйбыз, репертуарны туплыйбыз. Һәм инде киләсе сезонга яңа җырлар белән, матур клиплар белән тамашачыга күрсәтергә, тыңлатырга насыйп итсен. Һәм шушы әйберләр тизрәк бетсен. Менә шул. Һәм инде менә Instagramыңда селфи модель дип та таныштырырга була сине. Язучыларның 30 меңгә хәтле җиткән бит язучыларың. Менә син селфи юлы белән шулай подписчикларыңны арттырдыңмы? Селфи ярдәм итә маңа. Ничек ул шулай? Яисә бәлки шулайдыр. Мин ничектер инде, мин фото төшәргә яратам бит инде. Ансыз булмый. Һәм инде яңа фотосессиялар эшләргә әлбәттә кирәк. Ул Instagramда фото бит инде иң мөһим әйбер ул. Шулай. Һәм шул контентны, Instagramның контентын яңартыр өчен, үстерер өчен күп фотосессиялар төшәргә туры килә. Фотосессиялар көчнө чыннан да бик күп сарыф итәргә кирәк, шулай бит. Һәм инде чираттагы сорау, костюмнарыңны күзәтәбез. Бик матур, чыннан да татар эстрадасында оригиналь костюмнар күренә. Шушы костюмнарын син җылы якларга барганда сатып аласыңмы, тектерәсеңме? Юк, без костюмнарны безнең директорыбыз белән киңәшләшеп, сөйләшеп, сайлыйбыз. Үзебез уйлыйбыз фасоннарны, һәм инде тектерәбез. Мен калса хатын кыз костюмына теге акча күбрәк сарыф ителәдер, егеткә караганда. Төрлечә була. Бик матур әйбер булса, аның бәясе теге бик кыйммәт булмаса да, ул бик матур булырга мөмкин. Стильный булырга мөмкин. Һәм инде төрлечә була. Һәм инде соңгы вакытта ниләр белән шөгыльләнәсең? Менә җырлар өстендә эшлибез. Бик зур рәхмәт Алия килгәнең өчен. Алга таба да күрешергә насыйп итсен, һәм инде сездә яңа иҗат җимешләрен көтеп калабыз. Сезгә зур рәхмәт чакырганыгыз өчен, Мәйдан каналына бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Хәзер клип. Шух йөрәк ярата, шул һаман
җиләкле җәйләр көтү безгә кунакка дуслар Илдар Насыров килде. Сәлам Илдар. Xayrlı gün isəmiz siz barışağızға da əlbəttə keyiflər көтәренке җәйләрне матур итеп каршы алдык. Аллага шөкер. Ничек соң булай? Эшләр барамы? Эшләр әкренләп бара, иҗат өстендә эшлибез. Яңа клип төшерергә уйладым әле. Менә күптән түгел генә җыр әзерләп куйдым. Ансын сер инде, конечно, но. Соңрак белербез алар, сәсләй бит. Әйе. Менә клибыңны карадык. Әйе. Җиләкле җәй җырын бик матур башкарасың, сүздә юк. Нишләп аның менә сюжет линиясе башка төрле дип әйтәмен соң? Дөресен әйткәндә миндә матур, яшел болыннар, аның өстендә тәмле кызарып пешкән җиләкләр булып, син шунда яраткан мәхәббәтең белән шул җиләкләрне җыеп йөрисең дип уйлаган идем. Монда бераз башка төрле, бу махсус шулай эшләнгән. Беләсеңме, андый клиплар татар эстрадасында байтак, алар яшел болында теге йөреп нитеп булмый көндә-көн. Менә Кайыннар арасында. Әйе, алар тулган инде шул темага клиплар. Без бераз мәхәббәт темасына күчтек, чөнки авылларда элек теге ничек дип әйтим, егетләр кызларны урлый иделәр инде. Әйе. И әти-әниләр анда каршы булмаган, каршы бармаганнар, теге кызларны яшергәндер дип Тәрәстәвенә килеп, ачып, капчыкка салып. Әйе. Менә шундый фикердә калдык без. И мин уйладым, урларга шул кызны. Миңа әби шул ярамый диде. Минем кызым дип бирмим беркемгә дә. И шулай килеп чыккан инде теге. Беренче попытка безнең тәрәз ашаганда теге баскычтан да төшеп анда ничә тапкыр сикердем инде күренеп тора. Шуңа күрә сине әби әрләп йөргәнмен. Әйе. Ходаем. Мурталар белән тегене. Миңа калса күп кенә тамашачылар теге сорыйдыр инде хәзердә кемнең әбисе ул? Минеке. Әни ягыннан? Әни ягыннан. Бердән-бер әбием, әйе. Бердән-бер әбием. Ачыкланды серләр, дуслар. Син күп кенә фестивальләрнең лауреаты. Менә шул исәптән Вахапов фестиваленеке дә әле. Лауреат булуының сире нидә? Үзем дә аңламадым нәрсә, нинди сер анда бар. Менә чыктым да җырладым, үзем дә аңламадым. Финалга җиттем. Үзем дә аңламадым, теге финалга җиткәнче Булыр микән, булмас микән? Булыр микән, вообще оркестр белән җырлыймы микән, юкмы? Менә беренчедән рәхмәт әйтәсем килә Вагаповның фондының оештыручысына, Рифат Ахметович Капатакка, ул мине чакырды. Ул минем өчен тоже инде көрәште бераз, сүз керткәндә. Димәк, ул сине аңлаган, сизгән. Да, аңлаган, поддержать иткән бик каты. Анарга да бик зур рәхмәт. Бүгенге көндә ул бик күп кенә талантлы яшьләргә булыша. Бишерләр бит. Шуңа күрә белә. Син кайсы яктан? Ульян. Ульян Ипар. Аңладым хәзер. Кайда икәнен, бөтен башы башланып киткәнен. Һәм инде менә син актив Instagram алып барасың. Әйе. Һәр көн битеңдә 20дән артык сторис урнаштырылып бара. Бу синең өчен реклама юлымы? Ничек? Менә минем ilk җиләкле җәй ул минем өчен иң тәмле, иң яраткан җырларның берсе. Ул мине biraz гына сәхнәгә күтәрелә башлаган теге җыр. Беренче адымнарны атарга Беренче адымнары белән чыгам мин шушы җыр белән. Халыкка да бик ошады шушы җыр, клип та ошады, барсы да ошады. Менә шул җыр белән таныласым килә минем. Шуңа күрә мин шушы җырны күрсәтергә, бөтен халыкка танытырга телим. Ничек соңга сизеләме? Сизелә, конечно, әлбәттә. Шалтыратулар бар. Әйе. Илдар, без сине күрдек. Әйе. Ай, кем Без майданда күрдек сине, теге шалтыраталар инде, мәтәм, ярар. Әгәр шул исәптән мин үзем җырчы буларак әйтәм, авторларын таныштырып үтәле. Кемнәр иҗат иткән сүзләрен, киен. Минем дустым Алия Ганиева киен язып биргән. Ул минем иҗатымда тоже бик зур өлеш керткән, чөнки без аның белән инде 4 җырын чыгардык. Менә иң тәмлесе инде әлбәттә җиләкләр. Әйе. И сүзләрен хәтта инде безнең Алсу Васикова язган. Аларга да бик зур рәхмәт. Бик рәхмәт сезгә. Алга таба да сездән шундый матур, мәгънәле җырлар көтеп калабыз. Һәм инде Илдар, сиңа бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт чакыруыңа. Килгәнең өчен рәхмәт. Рәхмәт. Әле күбесе килмичә тора кайвакыт. Майданны бик каты ярдәм. Рәхмәт. Киләсе очрашларга кадәр. Рәхмәт, сау булыгыз.
jeyde jilek jeyden Saylap ingerelerin Göz aldımdan beri de gitmi Kışaklap bülbüllerin Jilekli de şeyleri Jilekleri bik demli Sügen yarlar yanında şakta Dünyalar eyemli Jilekli de şeyleri Jilekleri bik demli Sügen yarlar yanında şakta Dünyalar eyemli Kollarında metruşkeler Jilekte kızıl jilek Gel yanıma birden birim Minga singine kirek Jilekli de şeyleri Jilekleri bik demli Sügen yarlar yanında şakta Dünyalar eyemli Jilekli de şeyleri Jilekleri bik demli Sügen yarlar yanında şakta Dünyalar eyemli Şekile bak Jilektek temli şağım Senden başka bir kimne de Yarat almamın canım Jilekli de şeyleri Jilekleri bik demli Sügen yarlar yanında şokta Dünyalar eyemli Jilekli de şeyleri Jilekleri bik demli Sügen yarlar yanında şokta Dünyalar eyemli Sügen yarlar yanında şokta Dünyalar eyemli Dünyalar eyemli Şuşu yaklarga yeniden barasım kile deb Şişnede bulgan fatiraları bilen ortaklaşa üz Instagram bitinde Rişat Tıhvatullin. Rahmetler etken Şişen aksakalına, mine bit, Şiber Hemmatur Şişen kızına, ay, Şişen jigitlarına, oho, dostluk köperin uznaytıp yürü Rişat iki millet arasında. Tek bugün onun yaratkanı bir gine. Yaratkanım birgene Aşık sana gelime Yanıkkayım ömürge Bulsak ide biz birge Nazlı hisler köngülde Kavuşur biz gürmene Senin kebik maturuna Yaratmazsın kim gene Yaratkanım bir güne Bulda bulsa seni güne Seni yürekinin türünde Karşı kelimesi Seni yürekinin türünde Karşı kelimesi yüge Yaratkanım bir güne Bulda bulsa seni güne Seni yürekinin türünde Seni yürekinin türünde Karşı kelimesi yüge
sina gülüme Yaratkanım seni gene Karab gülsüyene Sina yerge gülüme Yemizdisin günüme Yaratkanım seni gene Yaratkanım bir güne Bulda bulsa sen güne Seni yürekinin türünde Karşı gelmezsin yüge Seni yürekinin türünde Karşı gelmezsin yüge Yaratkanım bir güne Bulda bulsa sen güne Seni yürekinin türünde Karşı gelmezsin yüge Seni yürekinin türünde Karşı gelmezsin yüge Karşı gelemezsin yüge Yaratkanım bir güne Bulda bulsa seni güne Seni yürekinin türünde Karşı gelemezsin yüge Seni yürekinin türünde Karşı gelemezsin yüge Yaratkanım bir güne Layıqlı hit bugünkə tamam. 10 eng yaxşı klipni aşıqlay başladıq. İşimiz nişik ağır olacaq dostlar. Like'larını kiləsə atnağa qədər saqlağız. Ne desəng də kirəgi şey var. Biz sizni yaratabız, siz bizni yaratasızmı? Meydan, Instagram, like. Məhəbbətdə bulsa, sağ xələtdə. Sağ bulğuz dostlar. İng izgi tiləklər bilən siznin ilgərək. Paka paka.